дуслар, бүген без лаваштан рулет ясарбыз. Безгә лаваш, яшелчәләр, пешкән тавык ите һәм мондый сыр кирәк булачак. Итне һәм яшелчәләрне турыйбыз. Өстенә әзмә тоз сибәбез. Лаваш өстенә сыр сылыйбыз. Шуннан лаваш өстенә итне һәм яшелчәләрне куябыз. Һәм төрелгән лавашны кисәбез. Рулетны тарелкага тезеп куябыз. Менә мондый файдалы һәм тәмле рулет. Тәмле булсын, дуслар!